Буада яшәүче милләтләр бүген бәйрәм уңаеннан бии, кунакларны да әйләндерәләр. Биредә республикада 9-нчы булып халыклар дуслыгы йорты ачылды. 2010 елгы халык санын исәпкә алу нәтиҗәсе буенча Буада 45 меңнән артык кеше, 30 милләт вәкиле яши. Һәрберсе үз йолаларын һәм гореф-гадәтләрен сакларга тырыша. Нинди проектларны тормышка ашыруларын күргәзмәдә Фәрид Мөхәммәтшинга да күрсәттеләр. Халыклар дуслыгы йорты районның мәдәни үзәге бинасында эшләячәк. Гомумән буа халыклар бердәмлеге буенча үрнәк район. Биредә 4 милли оешма, руслар, мордвалар, чуашлар һәм азәрбайҗаннарның автономияләре бар. Шулай ук Бөтендөнья татар конгрессының филиалы да актив эшчәнлек алып бара. Театр проводит лаборатории. Киңәшмәдә катнашучыларны Буаның горурлыгы драма театры эшчәнлеге белән дә таныштыралар. Театр милләтләр дуслыгын саклауга зур өлеш кертә. Татар һәм рус телләрендә спектакльләр уйныйлар, дөнья күләм фестивальләр уздыралар. Пандемияга үткәргән фестивальдә катнаштылар 8 илдән, 1000-гә якын кеше, 860 кеше, 37 театр. Менә шушындый кичкенә генә шәһәрдә шундый зур эшләр эшләп торган бер чыганак бар, ул Буа театры дип атала. Милли үзаңны кечкенәдән тәрбиялиләр Буада. Мәсәлән, Роальд Сәгъдиев исемендәге урта мәктәптә дәрестән соң милли юнәлештәге түгәрәкләр эшли. Бәйлиләр, милли киемнәр тегәләр, төрле халыкларның ризыкларын пешерәләр. Биредә 550 бала белем ала. Укучыларыбызның милли составына килсәк, анда татарлар, руслар, чуваш, азәрбайҗан милләтеннән укучылар укый. Безнең мәктәп 100% татар телен туган тел буларак өйрәнә. Белем бирү мәсьәләләре хакында президиум утырышында да сөйләштеләр. Район мәктәпләре белемне татар, рус һәм чуваш телләрендә бирә. В районе функционирует 11 русско-чувашских школ. Районда 11 рус-чуваш мәктәбе дә эшли. Аларда 600-дән артык бала укый. Башлангычта чуваш, олы классларда рус телендә укыйлар. Һәрберсендә татар теле, дәүләт теле буларак өйрәтелә. Утырышта Буаның халыклар ассамблеясы эшчәнлегенә нәтиҗә ясалды. Ярты ел элек ассамблеяга яшьләр дә кушылган. Алар бу елга планнары белән уртаклашты. Борчыган мәсьәләләр дә бар. Азәрбайҗан халкына туган телдә дәреслекләр, районда эшләүче 62 фольклор ансамбльгә транспорт кирәк. Уйлашырбыз, яме? Яхшы, рәхмәт. Төп максат һәм бурыч шул. Үзебезнең президентыбыз Рустам Нургали улы Миниханов тәкъдим иткән елның нәтиҗәсен бу туган телләрне саклап калу, халыкара дуслыгын саклау мәсьәләләре буенча тагын да эшебезне арттырырга. Татарстан халыклар ассамблеясы советы быел тагын 4 күчмә утырыш уздырырга планлаштыра. Буадан Илгиз Шәкүров, Александр Лобанов, Яңалыклар каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ рус сайтында карап була.